Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк, һәм шаһитлек бирәм, Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм, Аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйте якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Вә иза сәәләкә гыйбади гәнни фәинни кариб, уҗибу дәгъвәтәд-дәгъи иза дәгъан, фәлйәстәҗибу ли вәлйүмину би ләгәлләһум яршудун. Әгәр дә синнән колларым минем турда турында сораса, дөреслектә мин якын. Әгәр дә ул миңа дога кылса, мин дога кылучының догасына җавап бирәм. Миңа җавап бирсеннәр, ягъни миңа буйсынсыннар һәм миңа ышансыннар, бәлки алар туры юлдан барырлар, ди. Аллаһ Тәгалә бу аятьтә әйтә, Мин якын, һәм әгәр ул миңа дога кылса, ди, мин догасына җавап бирермен, дип әйтә. Аллаһ Тәгаләгә якынаюның бер юлы ул догага бәйле. Һәм дога ислам динендә Аллаһ Тәгаләгә инде ул якынайтучы бер гамәл булып тора. Һәм дога ул, Аллаһ Тәгаләгә ялвару, Аңа мөрәҗәгать итү, Аннан ярдәм сорау. Ул гади генә бер гамәл түгел, ә Аллаһ Тәгаләгә якынайтучы бер гыйбадәт булып тора. Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Иннәд-дуаа һүәл-гыйбадә. Дога ул гыйбадәт дигән. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә һәрвакытта үзенә дога кылырга куша. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Удъу раббакум тадарруан ва хуфья, иннәһу ла юхиббул муътадин. Раббыгызга түбәнчелек күрсәтеп һәм яшерен рәвештә дога кылыгыз, дөреслектә, Ул Үзеннән башка затларга дога кылып, чикләрне узучыларны яратмый. Дога кылу кешенең Аллаһка буйсынуын һәм Аңа мохтаҗ булуын күрсәтә. Аллаһ Тәгалә башка бер аятьтә әйтә, Вә калә раббукум удъуни әстәҗиб ләкум, иннәлләзинә йәстәкбирунә ан гыйбадәти сәйәдхулунә җәһәннәмә дахирин. Раббыгыз әйтте, Миңа дога кылыгыз, мин сезгә җавап бирермен. Дөреслектә, миңа гыйбадәт кылырга тәкәбберләнүчеләр җәһәннәмгә түбән хәлдә керәчәкләр. Имам әш-Шәүкәни әйтә, Бу аять доганың гыйбадәт булуын күрсәтә. Аллаһ Тәгалә башта колларына дога кылырга куша, ә аннан соң Миңа гыйбадәт кылырга тәкәбберләнүчеләр дип әйтә. Әгәр дә кеше тәкәбберлеге аркасында Раббысына дога кылмаса, моннан да начар тәкәбберлек була алмый. Кеше ничек үзенең Раббысына дога кылудан тәкәбберләнергә мөмкин? Ул бит, Аллаһ Тәгалә кешене яратты, аңа ризык биреп торучы, яшәтүче, яшәтүче һәм инде әҗәле җиткәч, аның җанын алучы зат булып тора Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи ва сәлләм бер хәдисендә әйткән, Аллаһ каршында догага караганда да хөрмәтлерәк гамәл юк. Имам әш-Шәүкани моның сәбәбен, сәбәбен аңлатып әйтә, Дога ди ул Аллаһ Тәгаләнең кодрәтле зат, ә кешенең зәгыйфь зат булуын күрсәтә ди. Дога кылган кеше Аллаһ Тәгаләгә Дога кылган кешене Аллаһ Тәгалә ярата. Ибн Мәсгуд радыяллаһу анһу Пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләмнән ишеткән. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Аллаһтан нигъмәт сорагыз, дөреслектә Аллаһ үзеннән сораганнарны ярата. Дога кылу аркылы кеше Аллаһның ачуын туктата. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләм бер хәдисендә әйткән, Әгәр дә кеше Аллаһтан сорамаса, Ул аңа ачулана. Бер кеше үзенең улына шундый бер киңәш бирә, Әй улым, кешеләрдән беркайчан да хаҗәтләреңне сорама, ә ишекләре ябылмый торган заттан сора. Аллаһ сорамасаң ачулана, ә кеше сорасаң ачулана, дип үзенең улына киңәш бирә. Аллаһка дога кылу аңа таянуны, тәвәккәл кылуны, тәвәккәл кылуның дәлиле булып тора. Аллаһка таянуның асыл мәгънәсе, йөрәкнең Аның бер Үзенә генә таянуы. Шуннан чыгып, Аллаһка тәвәккәл кылу дога кылганда ачык күренә. Чөнки кеше дога кылганда Аллаһтан ярдәм сорый һәм эшен бары тик Аңа гына тапшыра. Дога кылучы үзендә Аллаһтан башка бер затка да мохтаҗлыгы булмавын сизә. Әгәр кеше Аллаһка гына дога кылса, Аннан гына сораса, һәм ул Аллаһка гына мохтаҗ икәнен сизә. Һәм шуның сәбәпле ул беркемгә дә түбәнчелек күрсәтми һәм аларга, аларның янына барып, ялварып йөрми. Бөтен нәрсәсен дә Аллаһ Тәгаләдән сорый. Дога кылу аркылы хәерле нәтиҗәгә ирешү Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгаләнең теләгенә бәйле. Әгәр дә кеше доганың кабул булу шартларын үтәсә, ул бернәрсә дә югалтмый. Ә хәерле нәрсәгә ирешә. Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Әгәр дә бер кеше дога кылса һәм догасында гөнаһлы бер нәрсә яки туганнар белән араны өзүне сорамаса, Аллаһ аңа яки сораган нәрсәсен бирә, яки аны бер зарардан саклый. Икенче бер хәдистә Аллаһның илчесе әйтә, салләллаһу галәйһи вә сәлләм, Әгәр дә бер мөселман гөнаһ яки туганлык җепләрен өзү белән бәйле булмаган нәрсә сораса, Аллаһ аңа өч нәрсәнең берсен бирә. Яки ул аңа сораган нәрсәсен тизләтә, яки аның ахирәткә савап буларак калдыра, яки аны бер зарардан саклый. Шул вакытта, шушы хәд, шушы сүзләрне әйткән вакытта Әбу Сәгыйд әл-Худри радыяллаһу анһу болай дип әйтә, Алайса без күп итеп дога кылачакбыз, дип әйтә. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Аллаһ күбрәк догаларга, күбрәк догаларны кабул итә, дип әйтә. Дога кылу кешегә килүче бәла-казаны туктата. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Тәкъдирне бары тик дога гына туктата. Имам әш-Шәүкәни шушыны, шушы хәдисне болай дип аңлата, Бу хәдистә Аллаһ Тәгаләнең колына билгеләнгән бәла-казаны дога аркылы туктатуына дәлил бар. Шуннан чыгып, дога ул Аллаһның тәкъдиреннән, ул үзенең колына дога кылмау аркасында килергә мөмкин. Әгәр инде дога кылса, шушы бәла-каза ул кешегә төшмәве мөмкин. Инде бөтенесе Аллаһ Тәгалә, бөтенесен дә Аллаһ Тәгалә алдан билгеләгән. Кешенең дога кылуын да һәм аңа ирешәчәк нәрсәләрне дә. Дога кылу шулай ук кешегә төшкән бәла-казаны китүенә дә сәбәп булып тора. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләм бер хәдисендә әйтә, Әгәр сезнең берәрегезгә дога кылу ишеге ачылса, аңа рәхмәт ишеге ачылган булыр. Аллаһ Тәгалә бирә торган нәрсәләрдән иң сөеклесе, Аннан сәламәтлек сорау. Дөреслектә, дога дога килгән бәла-казага һәм килмәгән бәла-казага карата файда бирә. Шуңа күрә Аллаһның коллары дога кылыгыз, дип Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә. Шулай ук дога кылу ул инде кешегә Исламның дошманнарына карата да җиңү бирүгә сәбәп булып тора. Мәсәлән, Талут патша, Җәлут патша патшаны дога аркасында җиңә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә бу кыйссаны китерә. Алар әйттеләр, Җалут һәм аның гаскәрен күргәч, ягъни Талут патшаның гаскәре Җалут һәм Җалутны һәм аның гаскәрен күргәч, Әй Раббыбыз, безгә күп итеп сабырлык бир, аяк табаннарыбызны нык кыл, безгә батырлык бир һәм кяферләрне җиңергә безгә ярдәм ит, дип дога кылалар. Һәм Аллаһ Үзенең рәхмәте белән, Үзенең ярдәме белән Җалутның гаскәрен җиңде һәм Давыт аләйһиссәлам Җалутны үтерде. Ягъни дога кылганда кеше үзе үзенең нәфесе теләгән нәрсәләрне генә сорарга тиеш түгел, ә инде менә шушы дога кылганда ул кеше Аллаһ Тәгалә белән аралашу, аның белән сөйләшү бер сөйләшүнең бер юлы булып тора. Бер кеше әйткән, Аллаһ Тәгаләгә хаҗәтем барлыкка килгәч, мин Аны Аннан, ягъни Аллаһ Тәгаләдән сорыйм. Һәм Ул миңа Үзе белән аралашу һәм алдында түбәнчелек күрсәтү мөмкинчелеген ача, ди. Шушы хәл, шушы хәл гел дәвам итсен өчен, мин хаҗәтләремнең үтәлүен дә теләмим, дип әйткән. Дога кылу Аллаһка ышануның, Аның Раббы, Илаһ булуын, исем-сыйфатларын тануының бер дәлиле. Чөнки дога кылучы кеше Раббысының бар булуын, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмавын, ишетүче, күрүче, юмарт, рәхимле, кодрәтле зат булуын таный. Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызга да Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, һәрвакытта Аллаһ Тәгаләгә дога кылучылардан кылса иде, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, кирәкле файдалы гыйлем алып, шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга насыйп итсә иде. Ва акулу каули һаза ва әстәгъфируллаһа ли ва ләкум ва лисаири җәмәгатил мөслимин, иннәһу һувәл гафурур рахим, әл-җәввадул кәрим, әс-сәмиуд дуа.